Халкыбыз элек-электән укымышлы. Моның дәлиле Татар информ мәгълүмат агентлыгында Татмедиа җәмгыяте басмаларының язылу кампаниясе турында сөйләшүдә бәян ителде. Иң актив почта хезмәткәрләренә истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Иң күп абунәчене яздырган почтальоннарның уңыш серләрен Ләлә Зәйнуллина тыңлап кайтты. Вакытлы матбугатны уку буенча Татарстан Россиядә лидер. Ярты еллык язылу кампаниясе нәтиҗәсе күрсәткәнчә 204 мең кеше басма матбугатка язылган. Бу Россия почтасы хезмәткәрләренең Татмедиа җәмгыяте белән уртак хезмәт нәтиҗәсе. Россия почтасы белән газета чыгаручы журналистлар бер-берсенә таянып эшлиләр. Шуңа бер-беребезгә күрешеп рәхмәт сүзләрен әйтергә. Ничек булса да авыл җирендә аерымча почтальон иң якын кеше. 2023 елның 2нче ярты еллыгында Татмедианың 16 басмасы тиражларын арттырган. Республика буенча Шәһри Казан газетасының тиражы 10%-ка артса, журналларның да тиражы үсә. Шәһри Казан газетасының язмыш кушымтасы аеруча укылышлы басма. Быел инде Шәһри Казан язмыш газетасына аерым язылу мөмкинлеге дә тудырдык. Һәм шул туган көнгә багышланган чараны бизәр өчен без үзебезнең иң тугры дусларыбызны, почта хезмәткәрләрен чакырырга булдык. Бу инде үзенә күрә матбугат тарихында шулай яңалык дип исәпләйбез, чөнки аларны артык зурламыйлар. Басма матбугатка язылу кампаниясе чорында почтальоннарның хезмәте бәяләп бетергесез. Бүгенге цифрлаштыру заманында шул ук вакытта нинди генә һава торышы булуга карамастан, почтальон укучы белән күзгә-күз очраша. Алар шын үз эшләренең энтузиастлары дип әйтергә мен. Хезмәтләрен яратып башкарган кешеләр генә шушы безнең почтада эшлиләр. Халык уны онытмый. Ул халкы бигрәк тә. Буыннар, ил балаларыбыз бик яратып. Кай бу юлы гәҗиткә язмышы калдым бит дип, алар 2нче ярты елда ансыз сорагалар. Почтальон әбүнәчеләрнең моң зарын тыңлый, шул ук вакытта шатлыгында уртаклаша. Уртак хезмәтнең уңышлы нәтиҗәсен күреп, Татмедиа җәмгыяте почта хезмәткәрләрен кунакка чакырып, язылу кампаниясендә иң актив хезмәткәрләргә истәлекле бүләкләр, рәхмәт хатлары тапшырды. 30 жыл стажым белән бүгенге бәйрәмгә килдем. Бик зур рәхмәт. Шундый матур бәйрәм булды, шундый күңелле булды. Газетларга, журналларга авылым бик күп языла. Беренчедән стажымдыр моңа. Икенчедән шоялыгым, батырлыгым, телем, ягымлы йөзем булса, матур телең булса, кем икән язылмас иде, кем укымас иде. Бәйрәм чарасы Татар эстрадасының танылган артистлары Шәһри Казан язмыш газетасы геройлары белән урамда дәвам итте. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.